Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ahiret dersleri, cennet, hem biz sizin bilen uzgan derste, cennette bulgan en zor şatlık, en zor nimet Allah Teala'nın bendelerine bulgan, hem kişiге en zor lezzet getire turgan нәрсе, ol da bulsa Allah'ın didарын көру, Allah'ını көру dedik, şula bit. Hem şul haqta bir hadislerge to'xtaldik, hem Allah Teala'nın cennet ahilleri bilen söyleşuun iske aldık, hem Allah Teala indi bütünüsün urnaştırıp, bütünüsüne oldan әзірленген yurtların, bölmelerin, urunların көрсеткәннән соң, кешеләр инде үзләренең нинди зур күз алларына да китерә алмаган бәхетләрдә, ниғмәтләрдә икәнен һәм шунда мәңге калачагын аңлаганнан соң, Аллаһ Тәгалә инде сорый, берәр сезгә тагын нәрсә кирәкме дип. Шулай бит инде. Һәм кешенең акылына да, башына да сыймый, тагын нәрсә кирәк булырга мөмкин инде аларга дип. Шуңа күрә шунда инде Аллаһ Тәгалә үзен каплап торган хиҗаб пәрдәне ача дип әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм нәрсә диде Аллаһның илчесе? Моннан да ләззәтлерәк, моннан да алар өчен шатлыклырак, кадерлерәк ниғмәт юк диде җәннәттә. Шуңа күрә без сезнең белән ничә дәрес җәннәттәге ниғмәтләр турында сөйләштек, җәннәттәге ләззәтләр, ризык белән ашый торган, күз белән күрә торган, колак белән ишетә торган, татып карый торган, һәм иң соңыннан инде кайттык нәрсәгә? Барыбер хәтта җәннәттә дә, хәтта ләззәт йорты булган җәннәттә дә иң зур ниғмәт ул рухи ниғмәт. Шулай бит инде. Ягъни тән белән тотып карый торган түгел, ә менә Аллаһ Тәгаләне күргәннән, яраткан Аллаһларын күргәннән, ягъни Раббыларын күргәннән, кешедә күңелендә килеп чыккан сөенеш, менә бу шатлык, ул шундый ләззәт бирәчәк. Аны җимеш кабып, ул ләззәт, андый ләззәт юк. Ягъни ниндидер агачтагы җимешне кабып, ниндидер анда шәраб, виноны ичеп кенә, андый ләззәт юк. Аллаһны күрү ләззәте белән чагыштырганда. Шуңа күрә хәтта мин сезгә әле кичкенә генә мисалда китердем. Бу дөньяда да ризык белән, су белән, йокы белән бер ниғмәт алса кеше, бер рәхәтлек, ләкин кемгәдер Аллаһ Тәгалә насип итә икән рухи менә бу гыйбадәтнең ләззәтен, намаз укудан, сәҗдә кылулардан, дуа кылулардан, Коръән укулардан, әлбәттә инде аны ашап кара торган, тотып карый торган дөньяда да хәтта аны чагыштырып булмый. Гыйлем мәсәлән, кемдер гыйлем ниғмәтен, гыйлем ләззәтен татый. Мәсәлән, бер галим була, аның улы гыйлем юлына басып, төннәр буе китап укый. Һәм шул кадәр ул кирип китә шушы китап дөньясына, гыйлем дөньясына, хәтта әнисе ашарга китерә торган була. Һәм аның кырында шәм янып тора, шәм, чөнки шәм яктысында бит инде укый. Бу элекке заманда, һәм кырында ризыгы була. Нәрсәдер була инде, ипиеме, башкасымы. Һәм ул шулай әтисе карап тора да, улы укый, үзен нәрсә ашаганын белмәй. Шулай ала да ашый. Һәм улы күрмәгәндә ул шәмне куя. Шәме янмаган була инде, шәмен алыштырып куя. Шәмен ала да тарелкасына сала, тарелкасындагы ризыкны ала. Һәм тегесе ул бит инде күрмәй, китапка кирип киткән. Ошо шәмне ала да, шәмне ашый башлый. Һәм айырмый. Ягъни сизми, әтисе тәмле ризыкны алып куеп шәм биргәнен ул сизми. Шуннан соң әтисе әйтә, бу кешедән галим чыга икән ди. Чөнки ул ләззәтне нәрсәдән ала? Китаптан ала. Ул хакыйкый гыйлем рәхәтлекне гыйлемнән ала,
Бу инде аңа нәрсә? Второстепенный инде. Беренче чиратта түгел. Шуңа күрә без күрәбез, сахабалар ничек, мәсәлән, булды сахабалар хатыны, балалары йоклап киткәнне көттеләр. Һәм тизрәк тәһаҗүдкә чаба иделәр. Шушы тәһаҗүдтән рәхәтлек тоя иделәр. Беләбез, сугыш вакытларында, мәсәлән, кемдер яраланса, элек бит инде наркоз булмаган. Шулай бит, мәсәлән, аның кулын кисергә кирәк, ампутация инде. Мәсәлән, аягын кисергә кирәк. Электә бары врачлар булган бит алар, ниндидер. Шулай бит, ул заманның әйе. Һәм еш кына, мәсәлән, күп армияларда мөселман булмаган инде. Аларда вино чиртә торган булганнар. Наркоз урынына. Исертәләр дә инде кисәләр. Болевой шокны киметер өчен инде. Һәм, мәсәлән, кайбер мөселманнар, мәсәлән, вино эчмәс өчен харам бит инде. Мәсәлән, алар мин намазга басам дип әйтә торган булганнар. Һәм намазга баскач, мәсәлән, кисегез дип әйтә торган булганнар. Яки ярага кирип чистартыгыз дип. Менә шуңа күрә алар гыйбадәттә, алар күбесе бернәрсә күрмәгән, бернәрсә ишетмәгән. Менә чөнки шуның рәхәтен, шуның ләззәтен тыя торган булганнар, ләкин инде күп кешегә ул ничек әйтергә, ул ләззәт, ул нигъмәт күп кешеннән мәхрүм. Чөнки аның өчен булырга кирәк инде самый-самый. Хәтта кайсы ниләрнең берсе, кайсы галимнәрнең берсе, галим түгел, сахабалар, табигиннар заманда бер сәләфкә әйткәч, җәннәттә намаз уку булмый дип. Ул әйтә, алайса җәннәт булыр микән соң инде ул ди, минем өчен ди. Чөнки мин рәхәтемне, җәннәтемне намаздан таба идем ди. Пәйгамбәр әйткән бит инде. Күз карасым, күз шатлыгым минем намазда булды дип. Менә шуңа күрә җәннәттә дә хәтта шулай, бу дөньяда да инде шулай. Киттек алга таба. Җәннәтнең соңгы дугалары. Ягъни җәннәткә кергәч, кешеләрнең инде укыган асын без әле бит үтмәдек, име? Юк име? Юк, аңа хәтлек әле безнең тагын бер тема калган икән. Җәннәттәге нигъмәтләрне тамамлап инде, җәннәт нигъмәтләрен алу өчен дөньядагы нигъмәтләрдән баш тарту шартмы? Обязательно. Менә шушы теманы күтәрик, чөнки элек-электән ул бит инде менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хәдисләрендә китерә, Бәну Исраил, сыны Израиль, борынгы яһуд халыкларынан да мисаллар китерә, хәдисләр бик күп. Мәсәлән, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылуда элек мәсәлән монашество булган бик каты. Мисал белән дөнья куып, арып, кешеләр чыгып китә торган булганнар авыл башына, мәсәлән тау башына, анда төзиләр кичкенә генә үзенең нин инде, шушы гыйбадәт ханәсен, монастырь дип әйтик инде, ул теге зур дип күзаллана китерә кирәкме? Мәсәлән, бер җегет дөнья куды да арды, ләкин ихлас, Аллаһка гыйбадәт кылучы һәм нишләде? Ул мәсәлән Джурейдж кыссасы бар бит инде. Әнисе чакыра бит. Әнисе чакыра, бер көн чакырып карый, атыгысы намаз укый, икенче көн чакырып карый, хәдистә килә бит. Өченче көн чакырып карый. Өченче көнне дә килмәгәч, әнисе рәнҗи бит инде. Әниеңнең йөзен күрәсен килмәгәнгә, Аллаһ зинашының йөзен күрсәтсен диде бит инде. Фахишаның йөзен күрсәтсен дип дуга кылды. Беләсез ул хәдисне, шулай бит инде. Бик хикмәтле хәдис. Менә шунда дагын алар инде шул гыйбадәткә кирип киткәннәр һәм дөньядан ваз кичә торган булган. Яни отрекались от мирского. Һәм шуннан ул элек-электән кирип киткән, әгәр дә син ахирәттә якобы, урысча әйтәм инде. Ахирәттә зур дәрәҗәгә ирешәсең килсә, син дөнья нигъмәтләреннән ваз кичергә тиеш. Ягъни дөньядагы менә бу нигъмәт дигән сүз бит инде, дөнья ләззәтләре тәмле ашау, туйганча ашау, матур киенү, мәсәлән, матур йортларда яшәү, менә һәм башка, һәм ул инде заманалар үзгәргән саен аның үзгәрә инде. Ул нигъмәтләр дә шулай бит. Шуңа күрә буларның бөтенесеннән дә баш тартырга кирәк дигән сүз, ул әлбәттә хәтта ислам өммәтендә монахлар булмаса да, ул инде улда әйбер кергән, ул фикер. Ул караш кергән. Менә мәсәлән, шундый элек-электән бит инде абидлар булган, габид дигән сүз инде
күп итеп гыйбадәт кылучы. Алар бит инде көндезләрен уразада булган, алар төннәрен тахаҗҗүдләрдә булганнар. Алар бик шундый алама киенгәннәр, алар бик тыйнак ашаганнар, һәм бу аларның зөһетлекләре булган инде. Зөһетлек русча ничек була? Аскетизм. Шулай бит? Кайберләре инде махсус үзләрен, махсус шушы тәмле ризыклардан үзләрен мәхрүм итә торган булганнар, мөмкинлеге булса да. Менә бар ул хәтта сахабалар тормышында бар, мәсәлән, бер сахабәгә килеп әйтәләр инде, ул табигыйннар заманында сахабалар булган әле. Менә ди минем күршем ашамый дип, фәлүзәч инде ул бер сладость инде, десерт дип әйтгәндә безнеңчә әйткәндә. Ул ашамый ди. Ник ашамыйсың дип әйткәч, ул ди мин моның Аллаһка хакын түли алмыйм дип әйтә ди. Якобы бу тәмле десертны ашасам, мин моның бәясен түләп бетерә алмыйм, гыйбадәт белән дә, шөкр белән дә, шуңа күрә лучше ашамыйм дип әйтә ди. Шуннан соң инде бу сахаби галим инде ул әйтә, синең ди ул күршең ахмак ди, глупец ди. Чөнки ул фәлүзәч, ягъни шушы баллы татлы ризыкның түгел, чиста суның да хакын түли алмый ди. Алай дисәң, мин моның хакын түли алмыйм, мин моны ашамыйм дип карасаң, син бер йотым суның хакын түли аласыңмы? Юк. Шулай бит инде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ул кыямәт дәресләрендә бар иде. Безнең иң беренче нәрсәләрдән соралачак дигәч, кыямәттә ике әйбер диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, синең тәнеңне авырулардан имин кылмадыммы, һәм сиңа эчәр өчен салкын сулар бирмәдемме дип әйтәчәк Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә сәламәтлек һәм чиста су, аның да бәясе бик зур, шулай бит инде. Шуңа күрә ул кергән, ул әйбер бар ул, һәм бүген дә кайбер мөселманнар, күп кенә мөселманнар уйлыйлар, син әгәр дә җәннәттә, сый-хөрмәттә, туклыкта, муллыкта яшисең килсә, димәк син монда мохтаҗлыкта яшәргә тиеш. Анда тамагың тук буласы булса, димәк син монда ач булырга тиеш. Анда матур киенәсең килсә, монда ялангыч булырга тиеш. Менә андый фикер бар. Хәтта үзләре нәрсәдәндер мәхрүм итеп, тәмле ризыклардан, башкасыннан, кемдер җимешләр ашамый, кемдер матур кием алмый. Менә бу әлбәттә бу дөрес әйбер түгел. Кемдер мәсәлән гаилә кырмый. Хәтта Пәйгамбәрбез вакытында 3 кеше килә, 3 сахаба килә. Пәйгамбәр җидә булмый, хатыны була, алар ишек аша сөйләшәләр. Һәм әйтәләр, менә ди, сөйләле безгә Аллаһның илчесе турында, ничек ул төнне гыйбадәт кыла. Хатын күрә бит аны. Шулай бит, хатын белә, башкалар түгел, өйдә ничек төнне ул тахаҗҗүдләр укый, ничек итеп ул уразалар тота, һәм аның хатыны сөйли. Һәм булар инде тәэсирләнәләр. Пәйгамбәрбезнең гыйбадәте белән, шуннан 3 яшь егет була бит инде бу. Берсе әйтә, мин бер кашанда йокламыйм ди. Ягъни мин төннәр буе нишлим, тахаҗҗүд укыячакмын ди. Һәм алар шуннан да йокламаганнар. Алар кирәк булса төннәр буе тахаҗҗүд укыганнар. Икенчесе әйтә, мин беренчесе әйтә инде, мин ди төннәр буе йокламыйм ди. Икенчесе әйтә, мин көн сайын ураза тотачакмын ди. Көн сайын уразада булачакмын ди. Өченчесе әйтә, мин бер кашанда өйләнмим ди. Ягъни менә бу монахлыкның бер төре була инде, шулай бит инде. Чөнки өйләнгәч бит инде бар, хатын килергә кирәк, балалар килергә кирәк, семьяны карарга кирәк, димәк, белмим, эшкә барырга кирәк, кәсеп итәргә кирәк, һәм синең нәрсә гыйбадәтеңә бер караганда зыян килә бит инде, шулай бит. Син бит инде бәлки 5 намазыңны мәчеттә үти алмассың, анда бөтен зикрләреңне, тәсбихларыңны, менә шуңа күрә өченчесе әйтә, нәрсә, мин бер кашанда өйләнмим ди. Өчесендә дә ихласлык бармы? Бар инде, ничек берсе әйтә, мин готов төннәр буе йокламаска ди. Икенчесе әйтә, мин көн сайын ураза тотам ди. Рамазанда 30 көн түгел, 360 көн. Өченчесе нәрсә, мин өйләнмәскә әзер ди. Өйләнмәскә әзер ди. Семьясыз яшәргә әзер ди. Ни өчен? Гыйбадәткә бирелеп. Һәм алар китеп баралар да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кайткач, хатыны сөйли. Менә 3 егет килгән иде, шундый сорау бирделәр. Мин сөйләдем дә синең гыйбадәтеңне ди. Алар шулай дип киттеләр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям китә мәчеткә. Һәм карый мәчеттә теге 3 егет йөри.
Шуннан соң айта, келгізем да, сіз ме меңа келдіңіз қазір үйге? Әйе дей. Шуннан соң нәрсе дей, мен сізден иманлырақ дей. Сіз менен иманлырақ бола алмайсыз дей. Мен сізден тақуарақ дей. Я более богобоязнен, чем вы дей. Сіз менен кім пейғамбардан тақуа бола? Бола алмай. Шулай бит инде. Ләкин мен Аллаһны сезгә қарай күбрәк яратам дей. Ләкин мен түнне тахаҗүд та укыйм. Әмма йоклыйм да дей. Мен ураза да тотам дей. Әмма кайбер көнне тотмыйм дей. Ифтар кылам дей. Мен өйләнәм дей. Мен гаилә корам дей. Ягъни хатын килим, балаларны килим, аныклар белән пәйгамбәребезнең күпме хадисләре килә Хасан белән Хусейн турында. Шулай бит инде. Һәм нәрсә ди? Фәмән рагыйба ган суннати фалайса мин, ва хуа лайса мин. Кем минем сөннәтемнән баш тарта, ул миннән түгел ди. То есть пәйгамбәр нәрсә ди? Бу фанатизм ди. Ярамый ди. Өйләнегез, гаилә корыгыз ди. Көн сайын ураза тотмагыз ди. Тахаҗүдтә укыгыз, ләкин йоклагыз да ди. Чөнки нәрсә? Синең Раббыңның хакы булган кебек, тәнеңнең хакы бар. Раббыңның хакы булган кебек, хатыныңның хакы бар. Һәрбер Сәлман әл-Фарисигә, Сәлман әл-Фариси түгел, Абу Дардага нәрсә диде? Сәлман әл-Фариси һәрбер хак иясенә хакын бир диде. Каждому обладателю права дай его право диде, или ее право. Шулай бит? Һәм пәйгамбәрбез дөрес әйттең диде. Менә шуңа күрә җәннәт нигъмәтләренә ирешим дисәң, бу бөтен теге дөньядан, дөнья ләззәтләреннән, дөнья нигъмәтләреннән баш тартырга кирәк, машина алырга ярамый, атка утырырга ярамый, җәяү бирергә кирәк. Мәсәлән, анда күлмәк мотор алырга ярамый, анда чүпрәккә чорнасаң да бер каранда җитә бит, шулай бит, шузрак та. Аннан узакка да җитә бит ул. Модасы чыкмый аны. Чүпрәккә чорналып бирсәң, шулай бит инде. Шуңа күрә хатта Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә менә бик зур хикмәт бирә. Менә Аллаһ Тәгалә бит инде дөньялыкта байлык бирә. Шулаймы? Муллык бирә. Мәсәлән, карагыз, Аллаһ Тәгалә агачларда күпме җиләк җимеш үстерә. Беренче чиратта ул аны кем өчен үстерә? Понятно, кешеләр өчен. Ләкин нинди кешеләр өчен? Иманлы. Ул бит иманлы бәндәләрен ярата. Кафирләрне яратмый Аллаһ. Шуңа күрә Аллаһ тели беренче чиратта ул тәмле җиләк җимешләрне кемнәр ашасыннар дип? Аның тугры бәндәләре ашасын дип. Имансыз ашап күфрлек кылсын дип түгел. Ашагач бит хәл арта, шулаймы? Имансызның да ашагач көче артамы? Ләкин ул көче артып нәрсә эшли? Ул күбрәк имансызлык кыла, ул бит шөкер итми. Ул күбрәк күфрлек кыла. Ә мөмин беренчедән Аллаһның җимешен, җиләген, ризыгын ашагач нәрсә эшли? Аллаһка шөкер итә. Всё, гыйбадат киттеме уже? Всё, пошел, гыйбадат китте уже. Фәрештә яза башлады. Ашыйсың, әлхәмдүлилләh. Ашыйсың, ишәсең, әлхәмдүлилләh. Җимешне алдың, каптың, әлхәмдүлилләh. Нәрсә эшли фәрештә? Язып кына өлгерсен. Шулай бит инде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр бер кеше ди Аллаһның ризыгын ашаганнан ашап ди, яки ишемлеген ишкәннән соң ди. Әлхәмдүлиллаһилләзи ат'амани һаза ва разақаниһи мин гайри хаулин минни ва ла кува дип әйтсә ди, Аллаһ аның гынаһларын кичерә ди. Карагыз, кеше ашый, шөкер итә, ашагач нәрсә эшли кеше? Ләззәтләнә. Ашауның бит кеше, ширле булмаса, авыру булса, мәсәлән, кеше тәме сизмәскә мөмкин. Ләкин сау сәламәт кеше бит барыбер ашаудан нәрсә ала? Ләззәт ала. Аннан бит без барып кайыш шәйнәмибез инде. Шулай бит инде. Чыгып салам ашамыйбыз бит инде без. Без бит тәмле ризык, шулпа ясыйбыз. Һәрбер милләтнең Аллаһ Тәгалә теләде, үзенең ризыгы бар, үзенең төрледән төрле ризыклары бар, сулары, ичемлекләре бар. Шулай бит инде. Дөнья тулы йөзләгән төрле җиләк җимеш бар. Һәрберсенең үз тәме, үз исе, үз ләззәте. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр нәрсә диде? Кеше ризык каба, Аллаһка шөкер итә. Фәрештәнең гынаһларын, Аллаһ Тәгалә гынаһларын сөрттерә. Һәм савап языла. Һәм кемдә кем бер кием кисә ди. Һәм кием кигәннән соң әлхәмдүлиллаһилләзи касани һаза
ва разақанихи мин гайри хаулин минни ва ла кува деп айтса, мұның мәгънәсе инде әлхамдулилля, Аллаһка хәмд булсын. Ул миңа шушы киемне кидертте, әтегесендә миңа шушы ризыкны ашатты ди. Шушы киемне кидертте ди, һәм аны миңа ризык кылды ди. То есть сделал моим уделом ди, менә шушы киемне ди, һәм мин аны үзем булдыра алмас идем ди. Кем шуны әйтә ди? Фәрештә аның гөнаһларын сөртә. Ягъни Аллаһ аның гөнаһларын гафу итә. Шуңа күрә кеше нигъмәтне ала һәм шуңа шөкер итә. Бу гыйбадәтме? Демәк, ул нигъмәтләрне алу савапмы? Савап. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә беренче чиратта аны мөэминнәр өчен бирә. Мөэминнәр рәхәтләнсеннәр дип бирә. Мөэминнәр рәхәтләнүдән файдаланып башкалар да ала. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә теләми безнең Аллаһ биргән нигъмәтләрдән баш тартуыбызны. Теләми. Шуңа күрә кунакка барсаң, чакырсалар бар ди, җавап бирди. Шуңа бит инде. Туйга чакырсалар бар ди, туйга бит инде ашарга барасың. Юк. Не, анда туйда ашарга кирәк. Юк, мин анда күңел ачарга кирәк, бәйрәм итәргә кирәк. Мин бармыйм, минем җәннәткә керәсем килә. Пәйгамбәр әйтте, син барырга тиеш ди. Чакырганнар икән ди. Шуңа бит инде. Бит син анда намаз укырга бармыйсың инде. Син анда гыйбадәт, ни ашарга барасың, ял итәргә барасың. Гыйбадәт. Шуңа бит инде. Ман фаттара саиман. Кем бер ураза тотучыга ризык бирсә, сыйласа, нәрсә диде? Ул ураза тотучы күпме савап җыйса, шуның хәтлек ала диде. Шуңа күрә ашау тоже гыйбадәт. Аллаһның бу нигъмәтләрен алу гыйбадәт. Кием кию гыйбадәт. Менә бит дугасын кылдың, гөнаһларың кичерелә. Һәм Аллаһ Тәгалә хәтта Аллаһ Тәгалә нишләде? Айтабуллаһ дип атала инде ул Коръәндә бар шундай бер гыйтаб, упрек. Аллаһ Тәгалә битәрли буламы татарча? Аллаһ Тәгалә упрекает. Кемнәрне? Кемнәр Аллаһ биргән нигъмәтләрне нишлиләр? Кире кагалар. Аллаһ та бу Әл-А'раф сүрәсе. Әл-А'раф сүрәсе 32-нче аят. Кул әйтти: "Мен харрама зинаталлаһи аллати ахраҗа ли'ибадиһи ват-таййибати минар-ризқи." Әйтти: Аллаһы Тәгалә бәндәләренә бүләк итеп биргән, нигъмәт кылган һәм күркәм ризык иткән шушы нигъмәтләрне ди, нәрсә? Кем аларны харам кыла ди? Ягъни Аллаһ бит ул хәерсез булса, аны халал дип әйтмәс. Шаймы? Аллаһ Тәгалә халал кылган әйберне кем харам итә ди? Нигә кем ди? Кемнең хакы бар шулай харам итәргә? Кто может запретить ди? То, что Аллаһ дал вам в прекрасный удел ди, Аллаһ Тәгалә. Вот таййибати минар-ризқ ди. Күркәм ризык иткән ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тыйырга кушмый. Кул хия лиллазина аману фил хаяти дунья ди. Әйтти. Менә бу нигъмәтләр ди, алар ди бу дөньяда ди. Нәрсә? Мөэминнәр өчен ди. Һәм нәрсә? Халисатан яумал кыяма, кыямәттә ул нигъмәтләр аларга гына булачак ди. Ягъни бу дөньяда да Аллаһ Тәгалә мин буларны мөэмин бәндәләремә бирәм ди. Кафирләр алалар, ашыйлар, шөкер итмиләр, күфрлек кылалар, ә мөэминнәр әйтәләр: Юк, кирәкми. Юк. Шуңа күрә халал кәсеп гыйбадәт булды. Шулай бит инде. Кешенең хезмәте гыйбадәт булды. Кешенең, мәсәлән, ирнең гаиләсен тәэмин итүе садакадан китә. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә дөньядагы нигъмәтләрне алмагыз дими. Ләкин аның шартлары бар. Шулай бит инде. Бар аның харамнары бар. Ул харам әйберләрне алырга ярамый. Шулай ук аның юлы харам булырга мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә син шул Аллаһ биргән җиләк җимешне, ризыкны, ипине алдап алсаң, урлап алсаң, талап алсаң, риба юлы белән алсаң, бу харам. Шулай бит инде. Шуңа күрә аның шартлары бар. Әгәр дә ул нисапка туры килде икән, нисапның вакыты җитте икән, син аның закатын бирергә тиеш, бүлешергә тиеш, һәм башка. Шулай бит инде. Шуңа күрә
Зөһідлік ул бар. Аскетизм исламда бар, ләкин зөһідлік ул күбрәк не внешний, а внутреннее состояние. Зөһідлік, аскетизм – это внутреннее состояние человека. Кешенең йөрәгендә ахирет булырга тиеш. Кешенең йөрәгендә, күңелендә ахирет булырга тиеш. Бар шундый кешеләр, алар, ничек әйтергә, аларның тәннәрендә, гәүдәләрендә, внешностьларында аскетизм, ә йөрәкләрендә дөнья. То есть алар дөньяга кызыга, алар дөньяга мөхиббән киткән, әмма заһид булып йөриләр, алама киеп. Күңелләрендә барыбер дөнья. Бар шундый кешеләр, алар байлыкта яшәп тә, ләкин ул байлыкны күңелләренә кертмәскә мөмкиннәр. Мәсәлән, кем? Дөньяның иң бай кешесе кем? Сөләйман галейһиссәлам. Царь Соломон. Ул дуа кылды: "Я Раббим, бир миңа шундый ниғмәт", диде. Миңа кадәр дә, чтобы ни у кого до меня не было, и чтобы ни у кого после меня не было. Дай мне такое царство, диде. Һәм Аллаһ бирде миңа? Бирде. Аның армия, аның дәүләт, аның акча, аның мал, аның дәрәҗә беркемдә юк. Ләкин ул дөньяга сатылдымы? Юк. Ул дөньяга сатылмады. Сөләйман галейһиссәламның калбендә һәр вакыт Аллаһ булды. Беренче чиратта Аллаһның ризалыгы булды. Һәр вакыт калбендә ахирет булды. Ул дөньяга сатылды дип әйтеп булмый. Хотя монах та булмады. Шулай бит? Урамда да агач төбендә дә яшәмәде. Тау, алтын тау китереп куйгач, Билкис җибәрде бит ни, выкуп. Тау китереп куйдылар. Ул карады да. Это вас удивляет, диде, а меня нет, диде. Һәм бер җенне әйтте, менә бу бөтен өйләрне алтын белән төрде, диде. Аларның күз алларында алтынны төреп куйды. Һәм тегеләр аңладылар, что Сөләйманда булган байлык янында бу нәрсә? Бу хәерчелек. Бу бер нәрсә дә түгел. Шуңа күрә Сөләйман галейһиссәламга Аллаһ бирде байлык. Аллаһ бирде байлык. Әмма ул заһити. Ул дөнья белән яшәмәде, ул ахирет белән яшәде. Һәм ул бер кашан да дөньяга мөхиббән китмәде. Кашан әйтте бит, Билкисның кем миңа китереп куя диде. Нәрсәсен? Тәхетен, трон. Ни әйтә, Ибн Касир әйтә, аның бер якка 40 локтей, бер якка 80 локтей булды. Чистое золото. Әле анда ниләр булды? Бриллианты, изумруды, тегесе бусы. То есть примерно 20 на 40 метров. Примерно. Чистое золото. Кем монда китерә диде? Җен әйтте, урыныңнан торганчы монда килә диде. Это слишком долго. Аның возможностьларына. Шуннан соң нәрсә диде, бер ярдәмчесе күзеңне ачып йомганчы каршында торачак диде. Һәм күзен ачып йомганчы каршында торай. Нәрсә эшләде? Я великий дидеме? Ах, менә минем ни? Нәрсәле? Менә минем власть дидеме? Юк, ул әйтте. Хәза мин фадли рабби диде. Бу миңа Аллаһның рәхмәте диде. Һәм мине бу сынау өчен диде. Мин Аллаһка шөкр итәм, әллә күфрлек кыламмы диде. Ягъни рәхмәтсез буламмы диде. Шуңа күрә әйтәм бит, бар кешеләр кызганыч, аларның дөнья кесәләрендә юк, ләкин аларның дөнья күңелләрендә тора. Алар дөнья белән. Аларда дөнья, алар дөнья белән шатлана, дөнья белән яши. Аларның бөтен максатлары дөнья. Бәлки шуңа күрә алар хәерчедер. Бар шундый кешеләр, алар дөньяны дер селкетәләр. Менә булай, дөньяны якасыннан алганнар да менә булай. Давай бир миңа диләр. Дөнья аларга бирелгән. Ләкин йөрәкләрендә дөнья юк. Алар ахирет өчен яшиләр. Бүген аның бар, иртәгә юк. Ул бүген бер нәрсәсе калмый икән, ул 1 грамм нитмәгән, кайгырмаган аның өчен. Чөнки аның йөрәгендә ахирет булган. Дөнья өчен алар кайгырмаган. Аллаһ юлында биргән. Абу Бәкр бөтен нәрсәсен китереп биргән. Һәм борчылмаган да. Чөнки белгән аңа Аллаһ бирә. Шуңа күрә дөнья мөселманның кесәсендә булырга тиеш. Йөрәгендә ахирет булырга тиеш. Безнең
10 минут вакыт калып киләйме? Шулай ук кыямәт көнендә була шундый кешеләр, алар җәннәт белән җәһәннәм арасында эләгеп калалар. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәни Кәримдә хәбәр бирде, нәрсә диде? Бар җәннәт белән җәһәннәм арасында своеобразный, киртә дип әйтикме инде, забор, ограда дип әйтикме? Әл-Әграф шуннан алынган инде. Ограда дигән сүрә, шулай бит. Һәм менә шушы киртәдә кайбер кешеләр эленеп калачак. Алар җәннәткә дә кермәде әле. Алар җәһәннәмгә дә төшмәде. Шулай бит инде. Һәм Ибн Кәсир рахимахуллаһ әйткән, аларның бу кешеләрнең үлчәүдә изгелекләре дә, гынахлары да тигез булган ди. Тигез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларны шушы уртада калдыра. Һәм бу уртада калган кешеләр, алар җәннәтне дә күрә. Һәм җәннәткә карап кызыга, җәннәтне карап шатлана, һәм алар нәрсәне дә күрә? Җәһәннәмне дә күрә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Әл-А'раф сүрәсе 46, 47, 48, 49 аятларда нәрсә ди? Ва бәйнәһүмә хиҗаб ди. Җәннәт белән җәһәннәм арасында хиҗаб, киртә бар ди. Хиҗаб ул киртә, пәрдә, покрывало, изгородь, шулай бит инде. Һәм ва алал а'рафи риҗалун ди. Һәм шушы киртәләрдә кешеләр булыр ди. Кешеләр булыр ди. Я'рифуна куллан бисимаһум ди. Һәм аларның ди һәрберсен аларның әсәрләреннән, признакларыннан күреп булыр ди. Ва надау асхабул җаннати. Һәм алар ди җәннәт әһелләрен күрерләр ди, һәм аларга саламу алейкум дип әйтерләр ди. Саламун алейкум ди. Лам ядхулуха ва хум ятмагун ди. Алар, ләкин ди, алар ди җәннәткә бик каты кергә теләячәкләр, ләкин әле кермәсләр ди. Әмма алар бик каты кергә теләячәкләр ди. Шуннан соң аларның йөзләре ди, күзләре төшер, йөзләре борылыр һәм күзләре төшер җәһәннәм әһелләренә ди. Һәм алар җәһәннәмдәге газапны күргәч тә әйтерләр ди: "Я Раббыбыз, безне бу залимнәр белән генә куйма" дип әйтер ди. Безне залимнәр янына гына куйма дип әйтер ди. Һәм менә шушы кешеләр инде, алар шушы ике арада калганнар. Һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инде, соңыннан Аллаһ Тәгалә аларга барыгыз җәннәткә кирегез дип әйтә инде, һәм сезгә булмас һичбер кайгы, һәм һичбер курку булмас, һәм сез кайгырмассыз ди. Һәм инде менә шушы аятлардан чыгып, галимнәр әйтәләр инде, булар ди кафирләр түгел ди. Мөселманнар ди, чөнки кафирләр булсалар сразу кая китерләр? Җәһәннәмгә. Алар анда уртада эләгеп калмаслар. Алар туры китерләр иде. Шуңа күрә булар кафирләр түгел ди. Һич шиксез ди. Чөнки кафирләр китәләр ди. Аннарысын, икенчесен без күрәбез инде, алар җәннәт әһелләрен күргәч бик каты җәннәткә керәселәре киләчәк. Аларның ди һәм җәһәннәмгә әһелләрен күргәннән соң алар әйтәчәкләр: "Раббыбыз, безне җәһәннәмгә генә кертмә" дип әйтәчәкләр ди. Аннан соң күрәбез инде, алар сөйләшәләр. Саламу алейкум дип әйтәләр. Шулай бит инде. Алар инде җәннәт әһелләренә сәлам бирәчәкләр һәм бик каты җәннәт әһелләре белән буласлары киләчәк. Әле алар җәһәннәм әһелләре белән дә сөйләшәчәк. Сез менә имансызлар, сез Аллаһка күфрлек кылдыгыз дип, менә шулай бу аятларны укып чыгыгыз. Ул бар. Әл-Ағраф 46, 47, 48, 49. Һәм инде алар, димәк, алар ике якны да күргәч, Әл-Ағраф дигән әйбер, менә бу ограды, преграды дип әйтикме, изгородьме, койма, киртә, ул биек булачак инде. Чөнки алар җәннәтне дә күрә, җәһәннәмне дә күрә дип әйтәләр инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде күрсәтә, әлбәттә, булар бит әле безнең бит җәһәннәмгә кирип китә торган кешеләр бар. Шулаймы? Безнең бар җәһәннәмгә кергәч кафирләр керәчәк, алар мәңге калалар. Ләкин җәһәннәмгә керәчәк мөселманнар бар әле. Буларның хәле яхшырак. Шулаймы? Булар кирми җәһәннәмгә, ләкин уртада эленеп кала. Тегеләр җәһәннәмгә кирип, аннан Аллаһ аларны кичереп, җәһәннәмдән янганнан соң, кем дидек әле без аларны? Җәһәннәмиюн.
Җәһәннәмиләр. Шулай бит? Аларны Аллаһ җәннәткә кертәчәк, ә буларны инде Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә кертмый. Булар уртада калачак. Алар аннан соң җәннәткә керәчәкләр инде. Менә ансы да бар. Һәм соңгысы. Шулай ук җәннәт белән җәһәннәмнең үзара бәхәсләшүе бар. Аның турында хадисләр килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Тахаҗатил җәннәту ван-нар ди. Көннәрдән бер көнне җәннәт белән җәһәннәм бәхәсләшә башлады ди. Они стали спорить ди, друг с другом ди. Димәк, алар сөйләшәләр. Шулаймы? Җәннәт белән җәһәннәм бәхәслә. Бу Бухари, Муслимда килә. Абу Хурайрадан. Һәм җәһәннәм әйтте ди: "Урithtu бил мутакаббирина вал мутаҗаббирин" ди. Миңа ди җыен тәкәббер һәм җыен тиран керә ди. Ягъни җәһәннәм нәрсә ди? Миңа бер җүнлек кеше керми ди. Җыен тәкәббер, җыен кафир, җыен тиран, мутаҗаббир, җәберләүчеләр керә ди. Ая. Шуннан соң җәннәт әйтә: "Мали ла ядхулуни илля дуафаун наси ва сaqatuhum" ди. Ә миңа ди керә җыен загыйф ди. Ягъни гариб, гураба һәм җыен хәерче ди. Керә ди. Чөнки элек-электән дингә иң беренче кемнәр килде? Байлармы? Юк, аларның искушение күбие. Аларның фитнә күбие. Килде исламның, ничек әйтергә, исламның ярдәмен өмет итеп. Ислам аларны кайгырта иде. Закат сәбәпле күпме кешеләр исламга килде. Бу бит пәйгамбәребезнең өммәте генә түгел, гомумән. Шулай бит инде. В истории человечества слабый кешеләр, загыйф кешеләр, алар диннән ярдәм таптылар. Алар гыйбадәттән ни таптылар? Шуңа күрә нәрсә ди? Җәннәт әйтә: "Миңа җыен хәерче, миңа җыен загыйф керә" ди. Һәм Аллаһ Тәгалә җәннәткә әйтә: "Анти рахмати архаму бики ман ашау мин ибади" җәннәткә әйтә: "Син минем рәхмәтем" ди. Һәм мин синең аша бәндәләремә үземнең рәхмәтемне насыйп итәм ди. Ты моя милость, ди, которую я проявляю к своим рабам посредством тебя ди. Һәм Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә әйтә: "Анти азаби". Карагыз, җәннәт тә җәһәннәм дә в женском роде, икесе дә. Син минем газабым ди, уаззибу бики ман ашау мин ибади ди. Мин ди синең белән теләгән бәндәмне, теләгән бәндәләремне газапка тартам ди. Газапка тартам ди. Ва ли кулли вахидатин минхума мил'уха ди. Һәрберсенең дә үз тутыручылары булачак ди. Ягъни у каждого из вас будут своя клиентура ди, свои клиенты ди. Шуңа күрә Аллаһ сакласын инде, менә шундый әйбердә килә. Ярар, безнең дәрес бетте, ахират дәресләре ниһаят. Безнең 100гә берәү тулмадымы? Әйе, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иншалла инде бу дәресләрнең һәрберебезгә дә файдасын берсен. Аннарысын бик күп язалар, WhatsAppка да сорыйлар элекеге дәресләрне. Чөнки кем WhatsApp группаларда бар безнең, анда архив юк. К сожалению, менә WhatsAppның бу проблемасы. Шуңа күрә архив беренчедән бар Telegram каналда. Мәсәлән, кемгә ахират дәресләренең беренче дәрестән ул 98 ме дәрес, ул инде шактый. Кем тели, аны баштан ук, мәсәлән, кемдер туганнарына, башкасына бирә, ул Telegramда бардыр дип уйлыйм, ләкин точно гарантия бар YouTube каналда. Безнең Закабанныйның Кабан арты мәчетенең YouTube каналына кирсә, видеоларга кирсә, анда менә шушы 98 дәрес бөтенесе дә бар. Бөтенесе дә бар, шуңа күрә теләгән кеше аны архивтан фәлән дәрестә, төгән дәрестә дип сораучылар бар. Менә бу тема кайсы дәрестә әле дип сорыйлар. Аны мин искә төшереп утырам, китаптан карыйм. Шуңа күрә ул мәгълүмат гыйлемнең повторение мать учения диләр, шулаймы? Гыйлемне кабатлауның файдасы бик зур. Иншалла, Раббым инде бу дәресләрне Аллаһ ризалыгы өчен кылса иде, иншалла, риялардан сакласа иде һәм кешеләргә файдасын бирсә иде. Никадәр без ахиратны күбрәк белсәк, шуның кадәр безнең гыйбадәткә көчебез күбрәк булачак, шуның кадәр безнең кыйммәтебез булачак һәм шуның кадәр дөнья безнең өчен шуннан да бик кичкенә, бик, ягъни һичбер кыйммәте булмаган бер вакытлыча нәрсә икәнен без аңлаячакбыз. Чөнки безнең бөтен бәләбез без дөнья кылларына әйләнәбез. Дөнья кылы булу ул безне харап итә. Һәрбер гынахның нигезендә дөньяны артык сөю һәм дөньяга табыну ята. Шуңа күрә дөньяга кыл булырга ярамый, ахират белән яшәсәк, иншалла, Аллаһ дөньяны үзе китереп безгә тезләндерәчәк.
Дөньяга ахирет белән яшәсәң, дөнья үз артыңнан чабачак. Язылган килә ул. Әгәр дә дөнья кылы булсаң, менә шул дөньяны куып, бөтен хәлең бетәчәк. Дөньядан да бәрәкәтеннән мәхрүм калачаксың, ахиретсез дә калачаксың. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.